Бүгенге Буа шәһәренең нәкъ үзәгендәге әлеге бер катлы кирпич бина моннан 217 ел элек 1805 елда салына. Бу Буадагы иң биринге биналарның берсе, иң биринкесе бу. Монда мәдрәсә булган. Менә ул күрәсең ничек сакланып тора әлдә. Моны инде хәзер ничектер реставрация ясарга кирәк. Чөнки монда бүтән менә татарның bizning төбәктәге, bizning якта ясаган бый галимнәр шуннан үткәннәр дияр. Монда мәрҗәнидә булган, бу нидә килеп киткәләгән инде. Чыннан да биредә халкыбызның байтак кына танылган шәхесләре белем ала. Алар арасында Хади Атласи, Зариф Бәшири, Гомәр Тылымбай һәм башка бик күп дин, фән һәм мәгариф эшлеклеләре була. Әлге мәдрәсә белән бүгенге Апас районы Морзалар авылында туган Нургали Хәсәнов 30 елдан артык җитәкчелек итә. 1919 елда вафат булган Нургали хәзрәт Буаның иске татар зиратына җирләнә. Аның күрәсез почти 90 биеклеге кабере итулысынча аның тормыш юлы язылган. Бүтән яклар гаиләсе, остазлары, нәселәр эшләгән ул башында чалма. 500 еллык бай һәм аянычлы тарихы булган әлге зиратта татарның ул чактагы бик күп танылган дин белгечләре һәм ишаннары күмелгән. Шуларның тагын берсе Нургали хәзрәткә кадәр мәдрәсә белән җитәкчелек иткән Габдынасир ага Мөхәммәд Әминов. Аның бер кызына Мәрҗәни, Шабити Мәрҗәни татарның галиме иләнгән була. Зөһрә исемле кызына, икенче кызына Нургали Хәсәнов иләнгән була. Шулай итеп алар Мәрҗәни белән баҗай булалар инде. Мәрҗәни, Шабити Мәрҗәни буага күп тапкырлар килә. Шөкер, соңгы вакытта зак еллар буе исемнәре онытылган, яисә алар турында сөйләргә ярамаган байтак дин әһелләребезнең исемнәре халыкка кайта, каберләре яңартыла башлады. Безнең аксакалларыбыз шурасы бар, алар бу каберлекләрне барлап безгә мәгълүмат җиткерәләр. Мәсәлән, әлегә ничә ел элек кабер яңартылды Чистай районында. Анда Камалов зур шейхыбыз булды. Нургали Хәсәнов бик зур шәхес, бәлки дә Мәрҗәни сыман шундый зур танылган шәхес. Аның турында китаплар укысак, бит үз заманында хәтта Истанбулга барып, орденнарга ия була. Аннан соң бу Буада күп еллар буе укыта. Ул гына түгел, безнең шәхесләребез бик күп, бигрәк тә бу җирлекнең, Буаның зур галимнәр бик күп булган. Гомумән, Буада төбәк тарихын гына түгел, татарның бик шәхесләрен өйрәнү эше югары дәрәҗәдә оештырылган. Буа районы, Буада эшләүчеләр гомумән безнең хәзерге көндә иң актив районнарның берсе тарихны өйрәнүдә, төбәкне өйрәнүдә. Монда шундый кешеләр эшли. Үз тарихларын, үз традицияләрен үткәннәрен ихтирам итә торган кешеләр. Зак еллардан бирле төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең берсе ул Тылымбай авылында туып үскән Фәрит абый Садриев. Ул үзенең әнисе Раил туганнары һәм авылдашлары белән бергәләп Тылымбайның борынгы зиратын чистартып кабер ташларын яңарталар. Шуларның берсе Әхмәр бине Юныс әл-Тылымбай кабере. Бу беренче аның ташы кабер өстендәге ул сакланган. Бабайлар моны саклаганнар, хәтта менә иләренә алып кирип күрше әбиләр качырып куйган булганнар ташны. Тарих фәннәр кандидаты Рәшит Амишев якташы Нургали Хәсәнов тормышын студент елларыннан бирле өйрәнә. Ульянның архивында, Казан архивында, анарсын Уфаның архивларында шул материаллар табылды. Нургали Хәсәнов хакында һәм шулай ук революцион газеталарда да шактый Нургали Хәсәновның үзе язганда, аның турында язган мәкаләләре бар. Менә бу яңа исемнәр кайтару мәсьәләсендә зур эш башкарылар. Буа төбәгендә менә ничәнче тапкыр без инде юлыбыз төшә. Узган ел гына без bir zor şəxsini açqan idik, İşan Əxmər Yunusovni. Bu yıl indi biz NurgAli Xəsənovni açaqız. Bir din bilgisi, bir zor şəxsini. Əlbəttə mənə onlarını көтәрергә кирәк, onlarını barlarга кирәк. Татарстан мөфтияте үтенече буенча Искәндәр Сиражи Нургали Хәсәнов турында Дәрвиш дигән пьесада язган. Мин аны булдырылганча философ иттереп ясарга тырыштым, суфи философ итеп ясарга тырыштым. Белмим нәрсә килеп чыккандыр. Ул тарихи әсәр иттереп түгел, әле кешенең бары тик фәлсәфәсен, ислам фәлсәфәсен шушы Нургали Хәсәнов аша бирде. Спектакльнең эскизын конференциядә катнашучыларга да тәкъдим иттеләр. Буадан Рамис Сафин, татарлар.